Чираттагы кытлау сәламебезне без югары Терешка авылына юллыйбыз. Карамалы авылында туып үскән хөрмәтле якташыбыз Иркә Загидулловна Абдульмянова бүген кабатланмас алтын юбилеен каршылый. 50 яшьлек матур туган көне белән аны ихластан Урта Терешка авылыннан кодалары Кузяевлар гаиләсе Шәүкәт Исхакович, кодагысы Алсу Софиулловна, кызы Гөлшат Наилевна, кияве Фәнис Шәүкәтович, оныклары Мәрьям һәм Кәрим. Новоспасск бистәсеннән кодачасы Фәния, тормыш иптәше Мансур, балалары Илнур һәм Илнара кытлыйлар. Безнең хөрмәтле кодагыебызны район күләмендә дә белмәгән кеше аздыр. Әйе, ул күп рәхмәтләргә, мең хөрмәткә ия булган олы хәрефтән укытучы. Яшь чактан ук балалар яраткан кыз укытучы һөнәрен сайлап ала һәм гомере буе үзенең сайлавына тугрылыклы калып, мәктәптә укытучы булып хезмәт итә. Кадерле әникәебез, әбикәебез, кодагыебыз Иркә Загидулловна. Менә әкренләп гомер баскычлары аша менеп, матур 50 яшьлек юбилееңа килеп җиттең. Ни соң синең өчен ул 50 яшь? Кайгыртыр өчен сәбәп түгел, билгеле. Көзгегә кара әле. Никадәр син яшь, матур, буең зифа. Кем генә сине күреп үз яшеңне бирер икән? Билгеле, бирә алмас. Ләкин 50 яшьне гомер уртасы диләр. Шулай булгач, узган елларны барлап, аңа нәтиҗә ясый башласаң да мөмкин димәк. Ә синең гомереңнең җимешләре бик матур. Син сөекле хатын булып та, яраткан әни булып та, газиз әбикәй буларак та бу тормышта үз урыныңны таптың. Хезмәттәшләрең арасында да сине нык хөрмәтләп яшиләр. Бу барысы да синең матур хылкыңның, тырышлыгыңның нәтиҗәсе. Сиңа алдыда без саулыкка төренеп, якыннарың янәшәсендә булып, гел бәхетле гомер кичерергә телибез. Бар хыялларың тормышка ашсын, әле рәхәтләнеп, яшисе дә яшисе алда. Алтын төсле юбилейга җыйдык матур чәчкәләр, розаларын без өзмәдек, кулларыңны чәнчкәләр. Синең үз бакчаң да бит ул, гел чәчкә эшләрендә. Шундый ук уңышлар көтсен сине бар эшләреңдә. Ух диергә иртә әле, картаерга ашыкма. Гомереңнең юлларыңда кайгыларга юлыкма. Һәр чакта да сиңа карап, без сыкланып яшибез. Синнән дә юк кадерлерәк кешебез бит ул дибез. Бәхетле бул, кайгы күрмә, уралма сагышларга. Насыйп булсын алда әле күп юбилей каршыларга. Кадерле Иркә Загидулловна, алтын юбилеегыз кытлы булсын, бәхетегез гомерле, гомерегез бәхетле үтсен. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Яшьлегем җилкәннәр җиге, соңлап булса да кайтасы иде. Үткәнне булмый кайтарып инде. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак кыйылса да, язда һаман уйларым. Үткән гомергә төрлесен туры килде күрергә. Сагыш капласа аяз күгемне, шатлык елмаеп ачты күңелне. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак кыйылса да, язда һаман уйларым.
рәхмәт Худайга, рәхмәт дөньяга, сөйгән ярыма, туганнарыма. Яшисе килә дуслар булганда, яшьлек дәрманы янып торганда. Йөгерә елларым, борылып карадым күзен яфрак кыйылса да, язда һаман уйларым. Йөгерә елларым, борылып карадым күзен яфрак кыйылса да, язда һаман уйларым. Күзен яфрак кыйылса да, язда һаман уйларым. Язда һаман уйларым. Абдульмянова Иркә Загидулловнаны алтын юбилее белән ихлас күңелдән яраткан тормыш иптәше Наил Фатихович, улы Азгат, Карамалы авылыннан әнисе Сания Ризвановна, Югары Терешка авылыннан кайнанасы Зәйтүнә Зәкәрьевна, кайнатасы Фатих Абдулалимович, апасы Венера Загидулловна гаиләсе белән, сеңлесе Гүзәл Загидулловна, кайнапасы Әлфия Фатиховна гаиләләре белән ихластан котлыйлар. Йөрәгемнең түрендә иң олы урын алган, кадерле, яраткан хатыным. Минем өчен йокысыз төннәр үткәргән сөекле әнием. Йөрәк парам, газиз кызым. Күңел кирлеге белмәгән хөрмәтле киленебез һәм туганлыкның кадерен нык аңлаган иң якын кардәшебез, Иркәбез. Бүген күңелләр әллә ничек дулкынланып, сиңа карата ярату хисләре белән тибә. Тантанаң синең гади түгел, ярты гасыр яшәгән матур мизгелең. Алтын диләр синең юбилейны. Тормыш көндәлегенең алдагы бите ачылып, лаеклы килеш бишле куелды. Нинди сүзләр табы икән синең хакта сөйләргә. Берне әйтәсе килә. Синдәй кешеләр миллионга бер очрый торгандыр. Син бик гадел, артык туры сүзле, әйткән сүзендә торучан. Якыннарың өчен дөнья җимертеп, океаннар кичергә хәзер булган шәхес. Рәхмәт Раббыма, син безнең язмышка язылган кеше булганга. Мине ир итеп, балаларымны бүләк иттең. Балаларыңны бәхетле итеп, бик абруйлы ана була алдың. Ә хәзер, яшь булуыңа карамастан, нык яраткан оныкларыңнан әбекәй сүзе ишетеп яшисең. Мең рәхмәт барысы өчен дә. Җиңел булмаган хезмәтеңдә сабырлык, уңышлар телибез. Һәр хыялың тормышка ашсын якыныбыз. Яратабыз шын күңелдән, хөрмәтлибез барыбыз. Кем әйтер аңа 50 дип, я әле күз салыгыз. Ышанмас та кем белмәгән, син бик яшь күренәсең. Бу тормышны нык яратып, гаиләңә сөенәсең. Хезмәтеңдә бер көндә син юк ардым дигән чагың. Шулай булгач, рәхәтләнеп, әйдә, эшлә әле тагын. Син безнең айдан да сылу, кояштан да җылырак. Юктыр кадерлерәк кеше, безгә юктыр якынрак. Котлы булсын юбилеең, бер пәп итеп алабыз. Матур бәйрәм хөрмәтенә бүләккә җыр салабыз. Кадерле Иркә Загидулловна, матур теләкләргә күмелеп, рәхәтләнеп, музыкаль бүләк тә тыңлагыз. Юбилеегыз котлы булсын. Йөрми яндагына, ни икәнлеген син аның аңлагына.
Хан сарайлар алтын сарай түгел байлык, бәхет икән шын ярату һәм саулык. Дөньяларны куабыз без кулабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхеткәйләрнең тәмен тоябыз. Дөньяларны куабыз без кулабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхеткәйләрнең тәмен тоябыз. Бәхет бит ул ерак йөрми янда гына, ни икәнлеген син аның аңлагына. Гаиләләрдә булсын икән ул татулык, балаларның күңелендә яхшылык. Дөньяларны куабыз без кулабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхеткәйләрнең тәмен тоябыз. Дөньяларны куабыз без кулабыз, менә тоткан кебек булабыз. Күңелләрдә изге хисләр йөксәк кенә, шын бәхеткәйләрнең тәмен тоябыз. Бәхет бит ул ерак йөрми янда гына, ни икәнлеген син аның аңлагына. Шын дуслыкның кадерен белеп саклагына, бәхет сине үзе табар